Башкортостан башлыгы республикала башкорт дәүләт курайсылар ансамблен булдыру турасындагы указга кол куйды. Яңа ансамбль турасында интервью тапшыруында һөйләшәбез. Һаумыгыз, студияла Лилия Максутова һәм бүгенге кунагыбыз Башкортстандың халык артисты, Өфө сәнгать институты деканы профессор Азат Миңлегали улы Айткулов. Һаумыгыз, Азат Миңлегалиевич. Бу яңалыкты нисек кабул иттегез? Әлбиттә шатланып. Без көткәйнек ошо вакыйганы. Мин генә түгел, менә курайсылар. Шуның өчен әле менә ансамбльдә, буласак ансамбльдә дип һөйләшәйек инде. Әле менә кагызда асылды. Шунда эшләргә бер 25ләгән курайсы теләк белдерделәр. Менә көндә шылтыратып тордылар. Шуның өчен менә әле ниһаят асылды, без бик шатбыз. Демәк, алда һездә шундый зур эш көтә. Зур эш көтә. Һәм гомумән ансамбльдең концепцияһы бармы? Нидә ансамбль буласак, унда кемдәр инәсәк, нидә дәүләт учреждение нигезендә эшләясәк ул? Бұл ансамбль Башкорт дәүләт филармонияһының исендә буласак, айрым коллектив буласак. Менә безнең филармониялда 6 коллектив бар, айрым коллектив. Эстрада, музыкаль әдәби лекторий, Башкорт музыка хораллары оркестры, джаз оркестр, тынлы оркестр, капелла, бүтән 6, без 7нче булабыз Алла бирә. Айрым коллектив була, шуннан инде концепцияһы инде монда курайсылар гына булмас дип уйлыйбыз. Чөнки башкорт музыкаһын йырһыз, бөюһез, думбраһыз, мына кылкумыз да булырга дишебез. Шул инструментарһыз күз алдына килтереп булмай. Анда хукма инструменттарда булырга тиеш дип уйлыйбыз. Безнең коллективыбызда үзебезнең штатта композиторда булырга тиеш дип уйлыйбыз. Чөнки мына без бит инде элекке кебек бер генә тавышка уйнамайбыз. Төрле дүртәр тавышка уйнайбыз хәзерге курайсылар. Шуның өчен менә бу көйләрдә, әсәрләрдә языр өчен махсус белемле композитор кирәк бит инде. Эш нык күп, Алла бирә. Композиторлар өчен дә, музыкантлар өчен дә, режиссерлар өчен дә. Шуның өчен бұл ансамбль профессиональ ансамбль буларак репертуары бик киң, бай, төрле булырга тиеш дип уйлыйбыз. Аутентичный музыка уйнауда булыр дип уйлыйбыз. Камерный музыкала булырга тиеш дип. Укучы балалар өчен дә шундай программалар булырга тиеш дип уйлыйбыз. Ну, әлбиттә инде Россия халкына менә башка регионнарда күрһәтердәй, менә үзебезнең шедеврлы әйберләрдә уйнарбыз дип уйлыйбыз инде. Эш күп буласак. Курай дәүләт ансамбле дип аталуына карамастан, унда башка милли уен коралдары ла яңгырасак шулай бит. Думбра, кылкумыз, баян булуы мөмкин. Чөнки ансамбльдең аның нигезе булырга тиеш бит инде, фундаментлар бит инде. Шуның өчен ансамбльдең дөрес итеп менә яңгыраһын өчен, дөрес яңгыраһын өчен анда баян да кирәк дип уйлыйм. Демәк, алда һездә зур эш көтә. Ансамбльдә 30дан ашу кеше буласак, дигән гомумән курайсылар бармы? Уларны әзерләү мәктәбе нисек эшләй республикала? Безнең республикабызда югары белемле курайсылар бихисап күп. Сәнгать институтын тамамлаган курайсыларыбыз күп. Урындарда эшләп йөргән тәҗрибәле үзләренең ансамбле булган курайсылар күп. Сәхнәлә эшләгән курайсылар күп. Менә шуларны оештырып, шулай итеп башлап ебәрбез дип уйлыйм инде. Әлбиттә, без инде курайсыларны, музыкантларны хайлаганда мин генә булмайм. Анда безнең филармонияның художество советы була.
Мына беренче кеше һәм филармониянең курайчылары, абруйлы курайчылар күмәкләшеп бергә тыңлап, шулай хәйләп алырбыз дип уйлыйм инде. Талантлы егетләр күп. Һәм быга тиклем шундый ансамбльде булдыру теләге, нияте булдымы? Белүемсә, 30-нчы елларда мондай ансамбль булган, әмма ләкин һугышка китү сәбәпле егетләр ул артабан таркалган һәм тергеделмәгән. Һугышка тиклем 39-нчы елларда Заһир ага Исмәгыйлов ансамбльде оештырган. Ул вакыттарда ук ансамбль менән уйнаганнар курайчылар. Мына 70-нче елда Гатагай Сөләйманов Ленинның 100-йыллыгына 100 курайчы сыгарып уйнатты. Мин анда бәләкәйнем, опера театрында уйнадык шул сәхнәлә. Шуннан һуң мына Баймак районыннан 60 курайчы беренче ел үткәс, зур сәхнәлә шундай сыгыш яһаны. Ансамбльләр менән элек уйнау булган ул. Ләкин ул профессионал кимәлдә булмаган. Мына хәзер ул профессионал музыкантлар буласаклар. Демәк, курайчылар мәктәбе эшендә тергезергә, артабан үстерергә кирәк, шулай бит. Гомумән бүген мәктәпләрдә курай класстары бармы, түңәрәктәр рәвешендә эшләй бит инде. Яшь буынды ла үстергә кирәк ансамбльгә. Әлбәттә, музыка мәктәпләрендә курай менән шөгыльләнәләр. Бундай мәктәпләрдә лә түңәрәктәр эшләп килә. Курайчылар уйнарга өйрәнүчеләр күп. Мына конкурсларда күрәбез, конкурсанттар бихисап. Ханы ягынан да, мына курайда уйнау, география ягынан да, элек курайда уйнамаган районнарда мына хәзер уйнайдар. Шуңа сит өлкәләрдә лә курайда уйнайдар. Мына Силәбе өлкәһендә һәйбәт бер курайчы үсеп килә, мына быел укырга килергә тиеш. Мына быел гына безнең магистратураны Орынбур калаһыннан бер егет тәмамланы. Шуның өчен курай үзенең географияны арттыра, үсешә. Курайда уйнарга теләүчеләр бик күп. Курай сәнгатен үстерү нигезендә кемдәрнең эшен билгеләп утыр инегез? Кемдәр бына бөек курайчылар безнең республикала? Иң тәүге нәүбәттә мин әйтернем, мына минем укытучым Әдһәм Ислам улы Исқужин мине уйнарга өйрәтте. Артабан бик күп эшләр эшләне Гата агай Сөләйманов. Өфө сәнгать училищесында курай бүлеге асып, курайга арналган китап язып, программаны язып, методикаһын язып, шу профессионал юлга бастырусы Гата агай Сөләйманов. Мына улар безгә үзләренең эстафетаһын тапшырдылар, безнең буын курайчыларына. Без инде хәзер үзебезнең курайды мына шулай үстерергә тырыштык. Безнең буын курайчылары курай матур итеп үсте. Һәм киләсәк буынга Алла бирһә, мына шуны васыят итеп тапшырабыз инде. Ансамбль ул мына шул үсештә тагы бер баскыс. Демәк, ансамбльдә ошо курайды үстерүгә күп көч салган шәхесләрнең мирасы ла өйрәнеләсәк, тарихы курайдың. Мирасын өйрәнәбез, мына безнең институтта курайчыларга багышланган рефераттар күп. Без аны выпускная квалификационная работа дип йөртәбез инде. Өйрәнелә улар. Безнең төпкөл районнарда элек яшәгән курайды өйрәтүгә күп көч салган шундай шәхесләрдә өйрәнәбез. Мына шундай эш бара, ул курайдың тарихын өйрәнәбез. Яңа ансамбльдең репертуарына килгәндә ниндәйрәк көйләр хайланасак һәм моны кем хәл итә? Көмәкләшеп хәл итәбез. Репертуар төрленән хайларга түгеләбез инде. Анда безнең озын көйләрдә, марш көйләрләр, башка әсәрләрдә буласак, композитор әсәрләрендә буласак, Аллаһка шөкер дип әйтәм, безгә ата-бабайларыбыз зур мирас калдырган. Безнең фольклорыбыз бик бай. Менә шуны файдалансабыз. Һәм бу ансамбльгә инүсе ир-егетләр дә ошо фольклорды, тарихты, мирасты белергә тиештәрдер, шулай бит? Әлбәттә белергә лә тиешләр, улар беләләр. Курайчылар нык кызыкканалар, беләләр. Йырдардың тарихтарын беләләр.
Без әле менә ир-егетләр дип кенә әле әйттек. Әле хатын-кызлар да уйныйлар бит. Һәйбәт урынына еткереп уйнаган хатын-кызлар бар. Бәлки ансамбльдә алар да булыр. Шат уйлайм. Курай ул республика флагында ла хүрәтләнгән, ул милли уен коралы һәм башкорт халкының символы дила дип әйтәбез һәм бу ансамбльдә булдыру Курайды үстерүгә лә өлешен индерә. Шулай бит. Шулай була. Әлбәттә, кагылмаган мәсьәләләр Курайга менә һуңгы елларда без Курайга һәйкәлләр куя башланык. Ул халкыбызның Курайга шу хатын ихтирамы, һөюе, ул беренчедән ул патриотик тойгылар уята. Уны аңлатып булмай. Менә мин, мәсәлән, минең туган авылымда былтыр һәйкәл куйдык бит инде. Баймак районында, Гатагайның авылында Курайга һәйкәл бар. Алла бирһә, Юмабай Исәнбаевка Хайбулла районында һәйкәл буласак. Без аның искизен күрдек. Искизен 2 тапкыр каранык. Бик матур һәйкәл буласак. Киләсәктә бәлки насип булһа, безнең Өфебездә лә булыр дип өметләнәм. Һәм бына Курай музыкаль инструмент буларак Курайга килгәндә, нинди буласак ул инструмент ансамбльдә яңгыраусы, яланда, урманда үскән көпшә Кураймы, әллә ул шулай да пластиктан махсус эшләнгән буласакмы? Менә без һуңгы елларда ысым Курайда, үлән Курайда уйнау юкка сыккан кимәлдә дип әйтәм инде. Без ысым Курайларда да уйнауды яңынан тергезербез дип уйлайм. Чөнки ул уның тембры икенче. Күмәкләп уйнаганда ул бик матур яңгыраясак. Безнең ата-бабайларыбыз шул Курайда уйнагандар. Шуннан инде менә ансамбльләрдә композиторлар әсәрләрен уйнаган вакытта, башка катмарлы әсәрләрне уйнаган вакытта безнең Курайның кайсы бер тавышлары җитмәй. Шуның өчен карабыз ничек килеп сыгар. Аннан карабыз. Безнең битендә әле хроматик Курайда бар. Мен инде хәзердән әйтә алмыйм, менә шулай булыр да, менә булай булыр. Без эзләнү өстендә, ул иҗат. Мәсәлән, мин сагыштырып әйтә алам. Мин яшь кенә вакытта, филармониягә эшкә килгән вакытта, безнең Гаскаров исемендәге бию ансамбле бар инде бит инде. Ул вакыттагы ансамбльдең ничек үсешкәнен менә хәзер минең күз алдымда бит инде. Тәүдә, әлбәттә, кайсы бер кытыршылыклары, ниләре бар инде. Менә безнең хор капеллаһы бар инде, Таһир Сайфуллин җитәкләгән. Онда ла шулай инде. Хәзерге вакытта капелла нык үсеште. Фәйзи Гаскаров ансамбле нык үсеште. Безнең эшләй башлаган вакытта ондай без дә шул юлда үтәрбез дип уйлыйм. Чөнки шунһыз булмай. Эзләнәбез, эзләсәк без иҗат туктамаячак. Әңгәмә өчен рәхмәт, Азат Миңнегалиевич. Эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Республикала Башкорт дәүләт Курайсылар ансамбле хакында һөйләштек. Эфирда очрашканга тиклем.